Николаевка районы Зур Чиркли авылында гомер кичерүче Мәсүдә Ибраһим кызы Тимербулатовага бүген 60 яшь тула. Шул уңайдан аны апасы Мәсрур, сеңеле Мөнирә, кияве Җәмил, Алсу, Камил, Хамза, Мәдинә котлап җылы теләкләрен ирештерәләр. Шушы котлауларга барча туганнары да бик теләп кушылалар. Ишле гаиләдә 9 бала булып, әти-әниебезнең олы шатлыклары да, моң-зарлары, кайгы-сагышлары да булып, без тату килеш уйнап үстек. Бүген менә таң калырдай, инде Мәсүдә безгә дә 60 яшь тула. Шушы күркәм юбилеена ул тормыш иптәше белән 3 бала анасы, 7 онык әбисе буларак җитеште. Хөрмәтле, яраткан сеңелебез һәм апабыз, сине улук, юбилейлы туган көнең белән котлыйбыз. Һәм сәламәтлекнең иң ныгын, озын гомер, иман байлыгы, кайгы-хәсрәткә юлыкмыйча, туганнарыңның, якыннарыңның игелеген күреп яшәвеңне телибез. Син туган җанлы, киң күңелле, ачык йөзле, мәрхәмәтле кеше. Сердәшчебездә, киңәшчебездә, шатлыкларыбызны да һәм кайгыларыбызны да уртаклашып яшисең. Яшьләр белән яшь була беләсең, олыларны хөрмәт итәсең. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә сиңа игелекле гамәлләр кылып, иман байлыгы белән яшәргә ярдәм итә. Сөйкемле, ягымлы кардәшебез, безне һәр вакыт ачык ишек, мул ризыклар белән кояштай балкып каршы аласың. Йөрәкләребезне җылы хисләр белән тутырып, хөрмәт итәсең. Барысы өчен дә мең рәхмәт сиңа. Әниебез шикелле үк син бик йомшак һәм назлы кеше. Кирәк булса шелтәсендә, үгет-насихәтеңне дә, киңәшләреңне дә биреп, безне туры юлга күндерәсең. Әле озак еллар безнең өйләребездә хөрмәтле кунак булып сине күрергә язсын. Киләчәктә тормыш иптәшең белән бер-берегезгә нык ярдәм һәм олы терәк булыгыз. Сездә сокланырлык парларны сирәк очратып була. Сездә сабырлык, акыл, тормыш тәҗрибәсе, хөрмәт белән бергә сугарылып атлый. Шуңададыр, йөзләрегездә нур бөрки. Мең яшәгез сөеклеләребез, без сезне бик яратабыз. 60 яшькә җиттең бүген менә, сокланырлык гүзәл бәйрәмең. Сиңа хәзер бүләк итәбез без теләкләрнең иң зур бәйләмен. Бисмиллахны әйтеп көнен башлый, дуга кылып ята төннәрен. Яшәсеннәр имин балалар дип, кул төшерми сорый көннәрен. Ак яулыклы әби инде хәзер, артта синең еллар күп калган. Эшли-эшли аяк кулларыңда кадерлебез җитәрлек талган. Хәзер ял ит, гомер көзе килде. Бала оныкларың янында. Җизнәбез белән шатландырып, яшәсәгез иде тагында. Хөрмәтле Мәсүдә Ибраһимовна, сезнең яшьтәге апаларга карап сокланып та, горурланып та куябыз. Сез милләтебезнең олы байлыгы бит. Шулай булып, матур гына алдыда яшәгез. Хәзерге җыр кабат сезнең өчен. Bulutlarga tasma uristirli yaşın, bulutlar üksep tüge aşı yaşın. Tuğanlıkның bir üzülse oraları, tüzel olmaz erilip sıkırar yaraları. Tuğan bilen tuğan bulup yaşağı kirek, şatlık kilise kaygı tise tuğan direk. Tuğan bilen turmuş üzügürlep bara, sabırlık hem tuğrı yürek tuğanlarga. Tuğan bilen tuğan bulup yaşağı kirek, şatlık kilse kaygı tise tuğan direk. Tuğan bilen turmuş üzügürlep bara, sabırlık hem tuğrı yürek tuğanlarga. Yaşın sıfat yuvatsa da bulutlarını, bulmaz indi elektrey жылытпаны. Tuğan canlar tuğanlıklı yuğaltmasın, tuğan barda yatlar kilip yuvatmasın. Tuğan bilen tuğan bulup yaşağı kirek, şatlık kilse kaygı tise tuğan direk. Tuğan bilen turmuş üzügürlep bara, sabırlık hem tuğrı yürek tuğanlarga. Tuğan bilen tuğan bulup yaşağı kirek, şatlık kilse kaygı tise tuğan direk. Tuğan bilen turmuş üzügürlep bara, sabırlık hem tuğrı yürek tuğanlarga.
Яшын хаман болытларны күзеләп йөри. Болытларны рәнҗеткәнен әллә белми. Туган белән туганлашу күркәм гадәт. Туган җебен измәгәнне көтә җәннәт. Туган белән туган булып яшәү кирәк. Шатлык килсә, кайгы тисә, туган терәк. Туган белән тормыш үзе гөрләп бара. Сабырлык һәм тугры йөрәк туганнарга. Туган белән туган булып яшәү кирәк. Шатлык килсә, кайгы тисә, туган терәк. Туган белән тормыш үзе гөрләп бара. Сабырлык һәм тугры йөрәк туганнарга. Туган белән тормыш үзе гөрләп бара. Сабырлык һәм тугры йөрәк туганнарга. Sabırlı hem tuğrı yürek tuğanlarga.